Саулармысыз, хөрмәтләребез, көн артыннан көн үтә, таң атада кич җитә, әллә вакыт шулай тиз үтә, әллә вакытны үзебез ашыктырабыз. Шуннан да без һәр көнне каядыр ашыгабыз, нәрсәгәдер өлгерергә тырышабыз. Ләкин аңа карап, эшебез бер дә кимеми, артып кына тора. Сез дә шулай кабаланып яшисездер мөгаен? Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз, ашыгу дигән нәрсә һәрберебездә дә бар. Заман артыннан куабыз, тик табигать матурлыгын тыеп калу да бик кирәк. Бер хәдистә булай диелгән: тирә-юньгә умарта кырты күзлегеннән карарга кирәк. Көн-төн хезмәттә булсак та, башкаларга үрнәк булып, матурлыкны күрә белергә өндик. Мәсәлән, без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова бүген матурлыкны күреп, сезгә дә җиткерергә тырышырбыз һәм бер дә ашыкмаска дип сүз бирәбез. Һәм манзара тапшыруын башлыйбыз. Каләм тотып кулларга, хәрефләрне тизәргә, нәниләрне сөяргә һәм тагын бик күп әйберләргә өйрәтәләр мәктәптә. Мин менә 1986 елда шушында укырга кирдем. Бу минем зур хыялым иде. Әгәр Сингапурда менә шулай сагызга барсагыз, сезгә $500 штраф түләргә туры киләчәк. миңа үземнең тәнем һәм җаным белән гармониядә булу бик ошый. Сүз нәрсә турында барачагын аңлагансыңдыр? Син үзең турыда әйтәсеңме? Үзең турыда булгач шамалыйм да, шамаламыйм да кебек, тагын бер спорт төры белән мавыга башлагансыңдыр, шулаймы? Якын, төрле рухи, психик, физик практикаларны үз иченә алган йога хакында сөйләшәбез. Беләсең икән, йоганың барлыкка килү тарихы Һиндстанга барып тоташа. Әле йога Һиндстан армиясендә һәм полициясендә мәҗбүри дисциплина булып тора. Аны очучылар һәм су асты көймәләрендә хезмәт итүчеләр кулланалар. Кайбер спортчылар һәм космонавтлар шулай ук йога дәресләре ала. Йоганың тарихы безнең эрага кадәр үк барып тоташа. Ул көннән-көн популярлаша, чөнки аның белән теләсә кайда. Урамда, өйдә, махсус залларда шөгыльләнергә мөмкин. Кайберәүләр катлаулы күнегүләрне күреп, куркып та калалар. Ләкин тренерлар йога белән яшьләр шул исәптән әби-бабайларда шөгыльләнә ала дип искәртә. Зачастую йогу воспринимают как вид спорта, но это далеко не так, потому что йога – это наука. Йоганы спорт түрі буларак кабул итәләр, ләкин бу алай түгел. Чөнки йога ул фән, бәхет турындагы фән. Һәр ташта скульптура яши, ә скульптор шул таштан чын сәнгать әсәре иҗат итә. Нәкъ шуның кебек үк һәр кешедә йог яши. Аны бары практика ярдәмендә генә чыгарып була. Офиста компьютер артында сәгатьләр буена утырудан курыкмаган кебек, авыр күнегүләрдән дә курыкмаска кирәк. Бүген исә йоганың нинди генә түре юк, ә әлеге чыгарылышта без аеруча билләре, умыртка баганалары сызлаган кешеләр өчен файдалы берничә күнегүне тәкъдим итәрбез. Колоссально простая поза, которая позволяет убрать напряжение из поясницы. Беренче күнегү билдәге киеренкелекне бетерү өчен иң гадиләренең берсе. Кулларны йозакка куябыз һәм тезләрне бөкмичә аска таба иеләбез. Тәндә киеренкелек булырга тиеш түгел. В положении с растянутой спиной. Вот видите, как чудесно. Тянутся бедра. Для проблемной поясницы мы подсгибаем. Шулай ук бил авыртучыларга киләсе күнегүне тәкъдим итәр идем. Тезләрне бераз бөгәбез, күкрәк белән аякларга терәләбез. Кулларны җиргә төшерәбез һәм күкрәкләрне аермыйча тез буыннарын, аякларны турайтабыз. Очень хорошо растягивает заднюю поверхность бедер, высвобождает поясничный отдел позвоночника. Следующее упражнение. Тоже достаточно простое, оно помогает убрать напряжение с боковой поверхности бедер. Ичке һәм ичке органнарның авыртуына еш кына сәбәпче булган ян-як киеренкелектән арыну өчен киләсе күнегү яхшы булыр. Алдагы күнегүдәге кебек тез буыннарын бераз бөгәбез, күкрәк белән терәләбез. Сул кулны уң аяк каршына куябыз, ә уң кулны билгә. Уң аякны тигезлибез һәм уң як кул башка таба борылабыз. Таким образом происходит вытяжение боковой поверхности правого бедра и икроножной мышцы. Подсогни ноги слегка в колени, большие пальчики зажми в кулачки, и мы делаем вдох. Чираттагы күнегү умыртка баганасы өчен айруча файдалы булыр. Тез буыннарын бераз бөгәбез, баш бармакны йодрыкка кысабыз һәм кулдагы, тәндәге бөтен киеренкелекне алып ташлап, ян якка борылабыз. Бу вакытта тирән итеп суларга онытмагыз. На руки, которые двигаются без напряжения, да?
ручки положили на бедра. И мы делаем кружок. Мы рисуем круг. Һәм соңгы күнегү. Кулларны билгә куябыз, бил белән әкрен генә әйләнә ясыйбыз. Моны фитнес белән бутарга ярамый. Биредә без бөтен ят уйларны читтә калдырырга тиеш. Хатын-кызлар әлеге күнегүне гадәттә озын итәк киеп эшли, чөнки итәк очының әйләнгәненә карап медитация ясау җиңелрәк. Син спорт дисең, тик ашамыша да ерак китеп булмый, әйдә миннән булсын. Яхшылык, кичке ашны бүген үзем әзерлим. Хәерлегә булсын, без бергә яшәгән кешеләр күп сөйләшә башладык хәтта. Бәлешүк вакытта әйтмим, тиз генә әзерләнә торган берәр тәмле көзге салат ясый алам. Пешерү сәләте дә бар бит аның. Аллага. Әйдә тиз генә булмасын әле. Ул салатта бәрәңгесе дә гөмбәсе дә булыр. Син үләннәр кушып, җиләк җимешләр салып, бөтен күңелеңне биреп, теге шәп чәеңне пешерсәң шул җитә. Ярар. Сегодня мы с вами приготовим осенний теплый салат с лисичками, шампиньонами. Бүген без сезнең белән көзге салат әзерләрбез. Моның өчен безгә шампиньон һәм әтәч көмбәләре, пешкән бәрәңге, салат яфраклары, руккола, черри помидоры кирәк булачак. Беренче чиратта кичкенә бәрәңгеләрне зур булмаган кисәкләргә бүләбез. Шампиньонны эчпишмаклап, әтәч көмбәсен 2 өлешкә бүлеп турыйбыз. Еш кына әтәч көмбәсеннән әше тәм килә. Бу очракта аларны 15-20 секундка кайнаган суга салып алырга кирәк. Черри урынына гадәти томат та кулланырга мөмкин. Хәзер барысында бераз кызгылт төс кергәнче табада кыздырабыз. Беренче бәрәңгене, иң соңыннан шампиньонны салабыз. Тuz, борыш истибез. Айрым савытта салат, руккола, томатны, туз һәм йогурт салып болгатабыз. Хәзер барлыксы нигъмәтне матурлап бер тәлинкәдә урнаштырабыз. Өстеннән укроп майда салабыз. Приятного аппетита! Тәмле булсын. Төлке әкиятләрдә иң еш очрый торган җәнлек. Ул барлык әкиятләрнең яртысыннан артыгында бар. Төлке барлык әкиятләрдә диярлек хәйләкәр, алдакчы, ялага итеп сүрәтләнә. Күпчелек очракта ул үзенең максатына ирешә, хәтта аю һәм бүре кебек көчле йырткычларны да алдый. Һәм нишләп тораны бөтенесе шулай төлке кәй дип сөйләшә дип уйлый. Тагын нинди хәйләң бар? Бер генә хәйләм дә юк, киләсе сюжетта Сургуттагы кара төлкенең серләре ачылыр. Ханты-Манси автономияле округына керүче Сургут шәһәренең символы кара төлке. Ул шәһәрнең гербында да урын алган. Бик борынгы заманнарда баһадирлар төлке калкулыгына җыелып көч сынашканнар. Бер сынау менә мондый була. Һәр кайсы кешенә карап таш алырга һәм шуны төлкеләр яши торган калкулыкка алып менергә тиеш булган. Ярышлардан соң баһадирлар төлке ояларын тапты. Моннан соң җанварлар да еракка, сазлык артына кача. Кара төлке генә бирешми, калкулык тирәсендә яши бирә. Батырлар ярышканда ул аларның каршысына чыгып котларын алган. Баһадирлар ирексездән күтәреп менгән ташларын төшереп җибәргән дип сөйләп калдырган өлкәннәр. Кешеләр таралышкач кара төлке үз калкулыгына менеп, хуҗаларча батырлардан калган ташта утыра торган булган. Бу риваятның асылы хәзерге көнгә кадәр кара төлкегә карата сакланып калган хөрмәт. Ул шәһәрнең бөтен җирендә очрый. Иске Сургут тарихи-мәдәни үзәгендә кара төлке символына игътибар аеруча зур. Тарихи этнографик комплекс территориясендә 14 агач йорт бар. Шуларның берничәсе каршында кара төлке сыннары куелган. Сургут казаклар тарихи йорты каршында китель кигән, кулына кылыч белән камчы тотканы. Һөнәрчелек йорты янында дага чүкүче тимерче. Трактир алдында трактирче. Төньякның төп халыклары йорты янында милли кием кигән хан төлке каршы ала. Шулай ук Иске Сургут территориясендә кара төлкегә багышланган музей дә эшләп килә.
1959 елда Татарстан телевидениесі бірінші тапқыр дүнияға ауаз сала. Татар телевидениесінің бірінші дикторлары Әмина Сафиуллина белән Айрат Арсланов эфирға шығып Татарстан халқын сәлемли. Телевидение үз ішіне фанатларша берілген кішінігіне қабыл ите. Андайлар үшін тарих бик мөһим. Алар юк техниканы бар итеп, ниндегенә телевизион эффектлар уйлап чыгарып эшләмәгән. Бүгенге техника булу ихтималын башларына да кертеп карамаган. Телевидение тарихына кирип калган шәхесләрдән үрнәк алып, үткәннәр аша киләчәккә күпер салыйк. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2018 елның 5 сентябрендә Казанда 14-нче Халыкара мөселман кинофестивале уңаеннан Мулла кинофильмы күрсәтелде. Андагы рольләрнең берсен Марат Бәшәров башкарды. Тагын 2 елдан Россиянең мәгариф министры Сергей Кравцов һәм Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Казанның Адымнар беренче күп телле белем бирү комплексында булдылар. 2022 елның бу көнендә исә Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Роберт Миңнуллинга хәтер тактасы ачылды. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтү максатында үзебезнекеләрне ташламыйбыз кебек күркәм чаралар үткәрелә. Ир-егетләребез ватанга мәхәббәт, туган илгә хөрмәт күрсәтеп, тыныч тормыш, аяз күк йөзе өчен көрәшәләр. Илебезгә, җиребезгә тыныч күк йөзе телибез. Бердәмлек, ярдәмчеллек, мәрхәмәтлек авырлыклар килгәндә сынала. Илебез өчен, халкыбыз өчен җан атыйк, бердәм булыйк. Якташларыбызның батырлыгын горурлык һәм рәхмәт сүзләре белән искә алыйк. Һәр бер туар таңны яратып каршы алыйк. Ирек Илдус улы Мәгасумов, хәрби дәрәҗәсе подполковник. Подполковник Ирек Мәгасумов Казан танк училищесын тәмамлый. 2022 елның 24 февралендә махсус хәрби операция зонасына хезмәт итәргә китә. Июльдә Отважные төркеме составында Лисичанскидагы хәрби бәрелешләрдә катнаша. Ирек Мәгасумовның подразделениесе иң элек нефть заводын, аннары ЛНРның Белогоровка авылын азат итә һәм анда Россия әләмен урнаштыра. Шул рәвешле дошман чигенгән соңгы юл ябыла. Герой батырлык ордены белән бүләкләнә. Россия президенты Владимир Путин указы белән Ирек Мәгасумовка Россия герое исеме бирелә. Biz каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Изгелек җирдә ятмый, элек-электән татар халкында мохтаҗларга ярдәм итү, садака тарату кебек гамәлләр күркәм гадәткә кертелгән. Нинди генә вакытлар булса да хәйриячелек туктатылмаган. Игътибар итәсездер, хәйрия фондлары, волонтерлар, актив рәвештә эш алып баручы оешмалар көннән-көн күбәя. Бу изге гамәлне эшләр өчен бары тик теләк кирәк. Хәйриячелек кешеләрне берләштерә, рухи таяныш бирә. Бүген 5 сентябрь халыкара хәйриячелек көне билгеләп үтелә. Бер-беребезгә карата игътибарлы, ярдәмчел, миһербанлы булсак иде. Киләсе сюжетта Алия Сәлимҗанова әлеге көн тарихта тагын нинди вакыйга белән истәлекле булуын сөйләр. 1551 елның 5 сентябрендә Сөембикә ханбикә рус патшасы Иван Грозный тарафдары саналган Касыйм ханы Шаһгаликә хатынлыкка бирелә. Сөембикә Олпат Ныгай морзасы Юсуфның кызы, атаклы Идигәй тукымыннан. Патшабикәнең беренче ире Казан ханы Җангали була. Берничә елдан соң аны Казан ханы Сафагәрәйгә бирәләр. 1549 елда аның үлеменнән соң Сөембикә ислам дөньясында беренче мөселман хакимнәренең берсе, дәүләт башлыгы була. Казан ханлыгы белән ул 1551 елга кадәр үзенең кечкенә улы Үтәмешгәрәйнең регенты сыйфатында идарә итә. 1878 елның 5 сентябреннән Казан губерниясендә атлы полицейский урядниклар эшли башлый. Алар беренче полиция участок инспекторлары саналган. Моңа кадәр губерния территориясын 84 участокка бүләләр. Һәрберсендә үз уряднигы була. Бер урядникка 17 мең ярым кеше туры килгән. Кайбер җирлекләрдә халык саны хәтта 39 мең кешегә дә җиткән.
Һәр урядник протоколлар төзергә, полиция хезмәте һәм аның җинаятьләрне эзәрлекләү буенча бурычларын белергә тиеш. 1 елга якын хезмәт итү дәверендә Казан губернасы урядниклары 1200-дән артык җинаять ачкан, урланган йорт хайваннарын, мөлкәтне һәм акчаларны кире хуҗаларына кайтарган. Бу көнне 2018 елда Зия Утрау шәһәре музей тыюлыгы территориясендә Россиядә беренчеләрдән булып Татар бистәсе агач археологиясе музее ачылды. Дөньяда мондый музейлар 2 генә җирдә бар: Бресттагы Берести һәм Стокгольмдагы Васа шәһәрләрендә. Агач археологиясе музее Зиянең түбән өлешендә елга порты янында урнашкан. Бу урында дым күп, кислород аз булганлыктан дымлы археологик катлам формалаша. Шуңа экспонатлар да узак саклана. 1931 елның 5 сентябрендә биохимик, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе академигы, медицина фәннәре докторы, профессор Диләвер Зөбәеров туган. Ул гомере буе Казанда яшәгән, тормышын медицинага багышлаган. Кан биохимиясе мәсьәләләрен өйрәнгән шәхес. 7 төн уртасында абага чәчәген ашасаң, кеше күзенә күренмисең. Ой, менә баяймы? Дөрес түгел икән. Бу яшькә җитеп, тикшереп карамадым дип уйлыйсыңмы инде әллә син аны? Имеш, күк капусы ачылуын күргән кеше бәхетле була. Монысына ышанам менә. Хайвахит пьесасы буенча куелган «Күк капусы ачылса» спектакле Рәфкать Бикшәнтаевның телевидение фондында үзе уйнап язылып калган бердән-бер спектакле. Исәнмесез? Исәнмесез? 67 елны ул башта қойды жерге тапшырған сірлеріні, яз күні Аяз абының анда да рөлім қызық әйбәт еді. Һәм шуның артынан ук ишеттем, Хайвахит театрға яңа комедия китергән. Һәм аны Рифкат абый кулына алган, һәм култыгында жүртә, куйнында жүртә, беркемгә дә бирми дә икән, үзе куячак. Һәм музыкасын аның Сарапа Садыкова язарга тиеш икән. Хәтта декорацияга эскизларны да үзе ясаган Рифкат абый. Мен аны соңыннан күрдем. Ул бит художественное училище битергән кеше. Әти! Әти! Арсланов килде, әти! Арсланов! Арсланов! Арсланов? Әйе! Арсланов! Арсланов! Арсланов, әти! О, иптәш Арсланов, рәхим итегез. Әйдәүк, рәхим итегез. Исәнмез, Кызмагәнеш? Янишек, юл бик ватмадымы? Борчылмагыз. Тәртибегез безгә бик ошады. Әлбәттә кабул итәчәкбез. Әти, мин сөйләдем инде. Бер ай кала спектакльгә билетлар юк иде. 7 көн рәттән куелган башлаган көнне күк капусы ачылса һәм калган спектакльләрне алыштырырга туры килсә, гел шушыны куялар иде. Менә без моны отка җибәрсәк, комбинатны олы юлга чыгарабыз инде. Пирот! Хайвахит белән Рәфкать Бикшәнтаев ул театрда яңа бер чор, яңалык, үзгәрешләр вакыты. Тамашачы яңадан театр залларына тулган вакыт. Кызмагәнеш, монда хата китә, Кызмагәнеш, хата хәзер. Кызмагәнеш, бу хата. Ул бит сәхнәгә шундый күп яланлыклар кертте. Иң беренче уйнау. Театр бит ул иң беренче шәрәфтә уйнау. Яшәү генә түгел, уйнау. Ул ничек итеп? Аннары гримнар ясау. Ул хәрәкәтләр сәхнәгә кертте, ул чечеткалар, ул ни биюләр, ул җырлар. Менә сез карагыз анда, аларның Гәүһәр апа белән икесенең сәхнәсе. Яки аның килеп керүе теге гримын карагыз әле. Ул яңа чор төп рольдән Наилә Гәрәева балкыган Хайвахитның беренче мәхәббәт пьесасы буенча куелган спектакльдән башлана. Күк капусы әле соңрак куела. Шундый җылы, шундый якты, менә була бит кешеләр.
Gil менә үзеннән үзе уртак тел табыла. Үзеннән үзе аңа якынаясың. Аңа инде бер икенче караш була. Хаябый менә шундый җылы күңелле кеше иде. Инде драматург буларак әйткәндә 20 ел буе Академия театрын тотты, ашатты дигән сүз инде. Тамашачы аның спектакльләренә иелеп килде. Рифкат Бикчәнтаев режиссер буларак аңа шул хәтле туры килде. Гыйлемне байлык белән чагыштыргач, галимнәр 180 төрле аерма тапканнар. Шуларның берсе, иң мөһиме дияргә дә була, гыйлем кешене саклый, кеше байлыкны үзе саклый. Җитте көзләр, матур көннәр, укулар да башланды. Белем алырга бер кайчанда соң түгел, бүген бездә кунакта тарих фәннәре докторы, археолог, галим, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Фаяз Хужин. Кайнар сәлам дибез сезне. Фаяз абый, саумысыз, хуш килдегез. Сезне үткән җомгада булган белем бәйрәме 1 сентябрь көне белән ихластан тәбрик итәбез һәм яңа уку сезоны белән котлыйбыз. Рәхмәт. Хәзер беренче дәресләр бит ул без ярата игендән матур итеп әйтергә, шәләй-бәләй генә үтә бит. Шулай. Хәлләр белешеп, җәйләр ничек үткән барыгыз да исән саумы дип, ничек үтсен җәй? Аллаһка шөкер, бик әйбәт. Эш күп булды. Эштәме, аштамы дигәндәй? Эш инде, эш белән. Беренчедән, без инде 5-6 ел элек эшли башлаган 7 томлык археология Волга Камья дигән зур хезмәтне тәмамладык. Һәм шуларны бергә кушып, 7 томнан 1 том ясап, халык өчен чыгармакчы булабыз. Инде гадирәк тел белән. Димәк, 7-сендәнең фән өчен булачак, академик фән өчен. Бер тупланмасы халыкка таратылачак инде. Халык өчен махсус эшләнәчәк. Махсус менә шундый. Һәм тагын бусы тарих институты белән эшли торган эшебез инде әллә кайчан бит инде 2002 елда чыккан инде беренче томы история татар с древнейших времен дигән. Шулай ук 7 томлы. Аны да кыскартып халык өчен тәкъдим итмәкче булабыз. Менә шулай итеп безнең эш академик фән белән генә шикләнми, халык өчен эшләргә кирәк. Ничә гасырны үз иченә ала әлеге томнар? Кешелек дөньясының барлыкка килүеннән башлап 18 гасырга тикле якын. Безнең эрдән башлап, димәк, бүгенге көннәргә хәтлек диярбез. Önə qazı işləri nişigirəksin? Qazı işləri... İşləyirsizmi? Qızğançqa qaşlayıb aytım, Allah'a şükür deyib aytım, soңғы yıllarda mən qazı işlərində qatnaşmaya başladım. Amma özümüzün arxeologların işləri bilən qızğısınıb duram indi. Barbar sezon, jayғы sezon başlanıb ketə mənim üçün bilərdən, mən bilərgə bardım bu yıl. Anda qazı turğan arxeologlar bilən сөйләшеп кенә түгел, әмінə şuşu урында qazı başlarga керек formasında kengəşlərimdə verib qayıtdım, konsultant olub duram. Nişik bilgililər mənə şul qazı җирләрен? Qaydan çıxıb, nərsəgə nigizlənib? Əlbəttə siz onun üçün oxuğansız, indi ömrü bu işləgənsiz. Əlbəttə. Bildim də, mən həmdə qazıyım. Yox, biz hələ 70-ci illərdə bilərinin nə üzərində tapqayındıq bir Cəmiq Məşidinin qaldıqlarında, xərəbələrin əymə. Onun tirəsində bay kişilərini kömətırğan ziyaratda bulğan. Demək, bu urunda baylar yaşagan, xan bulğan bit bizning, Bulgar xanın qaysı tirədərək ikən, haman şunun rezidensiyasını taba almıyoruz. Şunu yaxın şağına bilgiləb, üstə kirpiş vatıqları yatmıyımı, dağın nindi tabıldıqlar tabıla, bayraq tөгілбі, мұндай yox бар keramika ғына tөгіл, işitten getirilgen eyberler yok mu? Şuşu bilgilerini qarab bir orunu bilgiləgən idik biz. Əli qazı işləri tamamlanmadı, əlbəttə. Gələcəkdə devam edəcək. Bəlkə tavıp da qoyarız. Amin, inşallah. Siz biz deyip silisiz, siz mənə birgələb, nədir, komandağız barmı, neşik işlisiz? Arxeologiya ol individual xizmət deyil. Eləlikdən başlab indi, mən məsələn жетекші bulam ikən, mənim bilən fənni xizmətkərlər, laborantlar işley, fotograflar işley, sızım sızatırğan bilgiçlər, həm əlbəttə qazışlar. Qazışlar, bunlar indi sınıtlar, çünki onlar praktika ütələr.
Безнең экспедиция 80-100 кешедән торган булды инде. Менә шул 70-нче, 80-нче елларда, соңыннан Казанда эшләгәндә, тагын да күбрәк иде. Казан Кремлендә эшләгәндә, аларның бөтенесен эш белән тәэмин итәргә кирәк, карап барырга кирәк. Шуңа күрә бик жанлы һәм актив үтә безнең. Шулай да иң кадерле, иң кыйммәт табышыгыз. Иң кыйммәт табыш Айрып беренсе әйтеп буламы? Айрым әйтеп булмый. Биләр һәм Булгарда. Биләр һәм Булгарда. Ул шул 1000 еллыктан кәм инде? Юк. Юкмы? 1000 еллыкны без тәңкә нигезендә расламадык, исбатламадык. Аның башка табылдыклары булды. Тагын да төгәлрәк датаны бирә торган. Шул керамика безнең өчен инде ул гомумән бик бай табылдык исәпләнелә. Чөнки ул беренчедән массовый, бик күп. Датасы да аның ярыйсы гына төгәл датаны бирә. Һәм башка төрле әйберләр. Беренче чиратта табылдык, бер табылдык, ул очраклы рәвештә дә килеп чыгарга мөмкин. Мәсәлән, шул чех акчасы. Анда кешеләр яшәгән, димәк, аның йорт урыннары булырга тиеш, хуҗалык корылмалары булырга тиеш, һөнәрче мастерскойлар булырга тиеш. Бөтенесе белән бергә карала инде ул. Менә шул табылдыклар дигәннән, алар ничек бүгенге көнгә кадәр саклана икән? Димәк, бу шул чорда ясалган, җитештерелгән әйбернең сыйфатына карый дигән сүз бит инде. Алар бит инде ширмичә, үзлеген югалтмыйча сакланган дигән сүз. Шүлмәкне яндыралар. Ул керамика, дип йөртелә яндырылган шүлмәк, ул бик озак саклана, меңнәрчә еллар буена саклана. Мәсәлән, керамика килеп чыга инде яңа таш гасыры чорында. Ул 7нче меңьеллыклар безнең эрага 5нче, 6нчы көнчыгышта тагын да борынгырак чорда килеп чыга ул көнчыгыш илләрдә. Калган тимер начар саклана, коррозияләнә, ләкин барыбер ширей, бронза яхшы саклана. Килеп җитә, шулай пиала калдыклары була бит инде, алар бөтен әйбәт саклана. Әлбәттә, бик очраклы рәвештә генә табыла. Менә бронза дигәннән безнең җәй айларында бездә бит инде зур юллар, магистральләр салалар. Актанышта борынгы табылдык таптык бик шаулап алдылар. Моның турында нәрсә дип әйтәсез? Шауладылар, әмма артык нигезсез. Без андый табылдыкларга бик еш тап булабыз. Безнең махсус белгеч бар, бронза гасыры буенча белгече. Мин менә бу журналист, хәзер исеме хәтердә калмаган, хатын-кыз таратты бит инде ул шушы сенсация дип бирде ул аны. Беренче сенсация түгел. Беренчедән, икенчедән ул аның датасын дөрес билгеләмәде. Бронзадан ясалган әйберләр Тимир гасырында да табыла, урта гасырлар чорында да табыла, һәм хәзер дә бронзадан ясалган әйберләр бар. Әмма аңа карап бит бронза гасыры дип йөртмибез. Бронза гасыры ул 2нче меңьеллык безнең эрага тикле. Монда безнең эрага тикле 2нче гасыр, безнең эрнең 2нче гасыры. Якынча менә шушы вакыт белән билгеләнә ул анда күмелгән кешеләрнең вакыты инде. Безнең Зөлфия аптырап утыра, ул теге тарих дәресләр бик ярата, шуңа сорауда бирергә уяла. Фаяз әфәнде, гомумән читкәрәк тайпылып, сезнең шәкертегез булу ул зур бәхет. Сез үзегезнең шәкертләрегезгә гадәттә нинди киңәшләр бирәсез? Менә гел уңышка ирешмисең бит ул бит табышлар җиңел генә бирелмәй. Нинди киңәшләр бирер идегез? Бай табышлар, сенсацион табышлар ул бик сирәк була, Әмма ләкин археологларның беренче чиратта кызыксындыра гадәти табышлар. Табышларсыз кайтканыбыз юк. Чөнки без казый башлаганда инде белеп казыйбыз. Аңа тикле бит разведкалар була әле. Без якынча шул авыл, шәһәр урынның теге җиратның вакытын белеп казый башлыйбыз инде. Шуңа күрә планлы рәвештә алып барылган казу эшләре уңышсыз тәмамлана алмый. Менә быелгы уку сезонында без манзара тамашачылары белән нәрсәгә тукталачакбыз, нәрсә өйрәнәчәкбез, нинди юнәлештә укыячакбыз? Менә нәрсә? 5нче класста укганда мин Булар вак нәрсәләр түгел дигән бер китап алып укыган идем. Шул тикле истә калды ул. Хәтта шул китапның аерым бүлекләрен мин үзебезнең теге полидонятиялар бар иде бит инде, политукулар. Шунда да үземнең сыйныфка гына түгел, югары сыйныфларга да укып йөрдем. Менә
Біз енді бит урта ғасырлар тарихын ярыйсы гына өйрәндек. Булгарлар шырын анда, Алтын Урда, Казан ханлыгы шырын. Әмма біз көбісінше бұл ғомумирәк мәсьәләләргә игътибар бирдек. Халыкның килеп чыгышы, Болгар шәһәрләре һәм башкалар һәм яшәеше. Хәзер шул теманы без дәвам итәбез, ләкин күбесенчә хәзерге көн белән бәйләп, үзебезнең халкыбызның киләчәге белән бәйләп бирергә тырышам әңгәмә вакытында белемне. Һәм төрле проблемалардан башлап халыкның килеп чыгышында Bulgarlarının, mesela Şuaşlarının kelip çıkışında, Başkırtlarının kelip çıkışında katnaşını içerek, hazırki meseleler, hazırki bəhəslər bara. Bu meselede, şuların bütünüsün biz aralarında tekşirəcək biz, hem bizning tınlavçılarga kızıq bulur, көңілі bulur деп ойлаймын. Рахмет, сіздің білен әр вақыт дәріслер инделер. Уақытына сыймайсыз біздің тәнәфіске шығу тілеген бітіре тұрған оқытушы, тәнәфістеді оқырық сіздің білен. Келесі шырашларға қадар сау болашауыз, Файыз аби сіздің білен. Тағын бір сұрау сау болашыр алдынан, оқысыздан оңышлы бұла көрсін бірік. Файыз аби міне қазушыларына бәлі тағы бір сұрау берес келе. Джентльмен удачи деген кино бик популяр бетіне біздің орада. Міне анда да бетін қазушын алып барған археологлар шалт бір райберін шудырып қоя, еке қазығанда отып қоялар. Сіздің тұрмышыңызда андай бір болғаны бар ма? Құрметлі тамашашылар, әлігі сұрауға жауапны сіз ТНВ телеканалының социал шілтерлерінде таба аларсыз. Әліге біз өзіміздің оқытушыбыз білән сау болашып рекламаға, яғни тәнәфіске тоқталырбыз. Ғалимнәр кішінің ерішіннен де оның кәйфін, құлқын, хәтта нинди іш білән шүғілләнуінде фаразлай алалар екен. Мәселен, салмақ адымнар білән атлаушы, тыныш халықлы, ақыл біләнгіне әш етуші, үкшелер мене ішке қаратып басып ерушілер бик иқтибарлы. Барысында көре, ишіте, шат көңілі, аралашушан бола дейлер. Өзіңні таныдың ма? Қолларын тиз-тиз бұтап ерушілер хәрекетшен, мақсатшан бола депті істесен бола әлі. Кәйіфні көңіллеріні илеслендіруге ел фасыллары алышуда сәбәпші бола деп ойлым. Чөнки кәйіфі біз хауа тұрышы кебек үзгәрүшен, күз күні бигрәкті. Менә минем ашыға-ашыға қолларыны бұтап яңа киім сайлайсым бар. Ол ғәмәлдә кәйіфні күтәрі. Біліп ки сәхифәсендә Лилия Ғиззатуллинаның киңәшләрен тыңлыйк. Мин аңа хылык турында, ул киім турында. Исәнмесез, бүген мин сәхифәне яраткан темаларымның берсенә, танылган бренд тарихына багышлыйм. Һәм әлеге брендның хуҗасы Пьер Карден. А силуэтлы кыска күлмәкләр, биек кунычлы итекләр, комбинезон, төсле колгот, якасыз пиджак. Бунак менә аның брендына хас силуэтлар. Ул югары модага үз фәлсәфәсе белән килеп керә һәм гомерен үзе булдырган брендка багышлый. Без дә аның кайбер сәхифәләренә күз салыйк. 70-80 елларда совет хатын-кызлары өчен шин француз модасы Умнак менә Карден исеме була. Әмма Пьер Карден француз түгел. Ул күп балалы итальян гаиләсендә туа. Әмма карьерасын Парижда башлый. 1947 елдан Dior мода йортында эшләй. Кутюрье тарихка яңа яшьләр модасы җырын булдыручы буларак кирип кала. Беренче тапкыр ирләр модасын күрсәтүне кертә. Җилкә баулы сарафан, леггинс, биек кунычлы итекләрне кыска итәк белән кию, төсле колготлар да көндәлеккә аның җиңел кулы белән кирип китә. Ул дөньяның бик күп танылган хатын-кызларын киендерә. Алар арасында Бриджит Бардо, Софи Лорен, Марлен Дитрих, Жанна Моро да бар. Булардан башка Пьер Карден үзенең исеме белән кием сатуның тагын бер схемасын булдыра. 70-нче елларда брендын төрле оешмаларга сата башлый. Киемнән башка Пьер Карден маркасы белән кул шатыр, зажигалка, коляска, эчемлекләр һәм хәтта тозлы кыяр да сатыла башлый. Танылган модельер гомеренең соңгы көннәренә кадәр үзенең бренды өчен җан атып яши. 2020 елда 98 яшендә вафат була. Модельер Пьер Карден һәр вакыт яңалыкка омтыла. 70 ел буе модадагы бер төрлелеккә каршы көрәшә һәм һәр вакыт заман рухын тыя. Озын гомерле булуының сыры да шундадыр. Космос темасын якын иткән футуристик дизайнга мөрәҗәгать итүче рәссам ул. Аның замандашлары 3 өлештән торган эксклюзив модага омтылалар. Индивидуаль тегү, яхшы сыйфат,
һәм бик югары бәяләр. Әмма Пьер Карден бу шаблонны сындыра. Кибетләрдә сату өчен әзер кием, ягъни прет-а-порте коллекциясын тәкъдим итә. Бик күп илләрдә аның мода күрсәтүләре уза. Шул исәптән Мәскәү Кремлендә һәм хәтта бөек Кытай диварларында да. Соңгысын карап алырга тәкъдим итәм. Мода күп кырлы, аның кысалары юк. Минем өчен дизайн ул брендтан башкала танылырга тиеш һәм элегант булугына җитми. Бу Пьер Карден сүзләре һәм аның белән килешмичә мөмкин түгел. Ә мин синең белән саубуллашам, киләсе очрашуларга кадәр. Салый гale әйдә күперләр. Нинди күперләр дисеңме? Уңыш күперләре, дуслык күперләре, мәхәббәт күперләре. Амин. Машиналар йөри торган күперләрдә булсын, әйдә салыйк. Менә шул күперләр безне бәхет юлына илтсен. Киң юллы бәхет күперен исән сау үтәргә язсын. Ул Казанга укырга килгән елларда беренче яши башлаган йорты Наилә Гәрәева белән бәйле хәтта. Кем дип уйлыйсың аны? Сүз Рамил хәзрәт Юнус турында бара. Рәхмәт, басып торма бишле. Авыл мәктәбен төгәлләп, беренче мәртәбә Казанга аяк баскан урыннарым шушы менә Гоголь урамының кисеше белән Зур Кызыл урамының кишешендә торган менә безнең бина Казан авиация улахата институтының 7нче бинасы иде. Монда безнең менә кабул итү приемный комиссия һәм монда без килеп үзебезнең иң беренче имтиханнарыбызны тапшырдык. Һәм мин менә 1986 елда шушында укырга кирдем. Бу минем зур хыялым иде. Фән белән, авиация белән мин хыялланган, кичкенә баладан бирле мин шушы самолетларны җыйган, летчик булырга хыялланган. Шушында беренче укуларым башланды. Вәгазь сөйләгән вакытта да минем ул вәгазьләрем теге русча әйткәндә инженерный подход. Менә КАИ безне өйрәтте һәр әйберне үз урынына куярга. Фән анда булсын яки башка төрле караш дөньяга, бу безнең шушы техник вузларда безнең нигезебезгә салынды. Һәр вакытта рәхмәтлемен менә миңа шушы бинада КАИда һәм укыткан укытучыларыма,
Мин алар белән әле дә бүген дә күрешәм, кай вакытта сөйләшәбез. Уку елында безнең менә бу Казан авиация институтында тулай торакта миңа урын булмады. Яки мин инде бик нык теге таләпчән булмаган микән. Шуннан соң инде мин эзли башладым торырга урын, кая ничек яшәргә дип. Һәм менә мине шундый мәгълүматлар әйттеләр, кемнәрдән ишеттем инде. Шушы Подлужный урамында бер йортта бик хөрмәтле бер ханым үзенең фатирында торта икән студентларны дип. Мин килдем шушы Подлужный урамына, тыштым һәм менә монда ул хәзер йорт юк, менә бу аның күрше йорты. Подлужный урамында менә шушы урында утырадыр ул йорт. Монда мине каршы алды бик хөрмәтле, бик интеллигентный, бик акыллы, бик омышлы Раван апа. Мин аның янында, аның фатирында бер ел тордым, шуның кадәр хөрмәтле булдым. Ул мине шуның кадәр яратты, һәм мин дә аны бик хөрмәт иттем. Раван апа безнең мәшһүр, безнең барыбыз белән яраткан, сөйгән актрисабыз Найла Пагараеваның әнисе булып чыкты. Шуйттырып мин бу гаилә белән дә таныштым. Раван апаның бик матур аппак мәче бар иде, аның исеме Пышка иде. Ул һәр вакытта кайда чыгып югаладыр иде. Раван апа чыга да Пышка дип бер кычкыргач ук, аның башы күрнәдер ишерем арасыннан да шуышып булса да кирип китәдер иде. Шундый бер күңелле хәл бар иде. Һәр көнне ул мәче кайда чыгып югаладыр иде. Мин монда да һәр вакытта килгәлим, шушында килеп, кай вакытта менә Раван апаның да рухына дугалар кылам. Чөнки аңа да Аллаһ субхана тәала рәхмәте булсын. Безгә шушы Казанга килгән авыл егетләренә Казанның хикмәтләрен аңлаткан өчен урыннар оҗмакта булсын дип, без аларга да гел дуада торабыз. Бу менә безнең мәшһүр Кабан арты мәчете 1991 елларда монда беренче мәдрәсә ачылды. Аның ректоры мәшһүр безнең Габдулхак Хәдрәт Саматов булды. Ул безнең баш казый да булып торды. Бик мәшһүр, хөрмәт итәбез. Әлдә бүген дә аның китапларын укыйбыз, гыйлем алабыз. Урыны иҗмакта булсын. Бу безнең менә ректор булды. Һәм монда эшчәнлекне алып барды имам буларак Исхак әфәнде Лутфуллин. Анда урыны иҗмакта булсын. Менә шунда мин килдем укырга. Башта инде әлбәттә мин читтән торып укыдым, чөнки уку башының беренче көнне мин килеп өлгерә алмадым, чөнки башка вузда укучы буларак кичке бүлеккә шушында килеп, мин монда беренче дини гыйлемнәрне алдым. Шушында беренче мәртәбә Коръән укырга өйрәндем. Гарәп хәрефләрен өйрәндек шушында, җырлап, мәкам белән Коръән укыла шуның кадәр күңелгә бик якын булды. Гомумән диннең беренче асылын, иң әүвәлге гыйлемне мин шушы мәдрәсәдә алдым. Һәм шунда укыткан миңа бөтен хәзрәтләргә, бөтен укытучыларыма, бөтен остазларыма мин шуңа рәхмәтле. Аллаһ Тааладан разый булсын. Аларның исәннәре дә бар, аларның бу дөньядан киткәннәре дә бар. Шуңа күрә бу минем тормышымда менә дини нигез салучы уку йорты мәдрәсәм булды. Америка Кушма Штатларында 18 яшьтән узган кешеләргә, әгәр дә аларның алдагы тешләренең берсе төшкән булса, елмаерга рөхсәт юк. Монысы нинди сәер кагыйдә инде. Әлемдә законнар бик күп икән. Сынтыфта ахыры. Кайбер җирдә юмор хисе урынсыз кебек. Мәсәлән, законнар кабул иткәндә. Әмма күп кенә илләрдә бу өлкәдә дә шаярту җаен табалар. Һәм нәтиҗәдә кызыклы шул вакытны бик сәер законнар туа. Әгәр сез сәяхәт итәргә яратасыз икән, бу законнарны белү комачау итмәс. Әгәр Сингапурда менә шулай сагыз кабартсагыз, сезгә $500 штраф түләргә туры киләчәк. Ә инде аны сатсагыз, яисә урамга төкереп калдырсагыз, штрафның күләме 2 артачак. Гавай утраулары ял итү өчен бик яхшы урын, әмма сез кычкырып җырларга яратасыз икән, ял итү өчен башка урынны сайларга туры киләчәк. Чөнки монда кояш батканнан соң кычкырып җырларга ярамый. Әкрен генә җырлау ничектер күңелсез, шулай бит.
Сәйір законлар шығарушылар арасында Бүйік Британияда бар. Мәселен, мұнда якшәмбеден башқа атнаның тілесе қайсы вақытында урамда шотланд кішісін ұшыратсаң, аңа ұқтан адырар сәттіле екен. Америка Кушма Штатларының Индиана штатында сарымсақ ашығаннан соң 4 сағат жәмәғат транспортында ерге орамай. Шылай консерв банкасын ұтлы құралы бен ошу тыйыла екен. Нәрсе бен ошырға? Англияның Лаймрез шәһәрендә кешеләрне үлгән балык белән кыйнарга ярам икән. Әлеге сәер закон кайдан килеп чыккан диярсез. Күп еллар элек бу шәһәрдә кешеләр бер-беренә үлгән балык белән атышу традициясе яшәгән. 2006 елда хайваннарның хокукын саклаучылар инициативасы белән бу уен тыела. Ә бездә андый закон юк. Телисең икән балык белән атышасың, телисең икән помидор белән. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Башкортстанда туып үскән Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган җырчы егетебез Руслан Габбасов бүген бездә кунакта. Кайнар сәламлибез сине, Руслан. Исәнмесез. Әйдә, барысында сөйләле, бәйнә-бәйнә сөйләле. Кечкенәдән музыкага тартылуың турында, үзең турында гомумән таныштырып үтәле. Минем исемем Руслан Габбасов. Мин Башкортстанда, Уфада шәһәрендә туганмын. 8 яшьтән җырлыйм. Миңа хәзер 28 яшь. Мин 8 яшьтән җырлыйм. Музыка мәктәбендә тамамладым. Баян буенча, класс буенча. Кем этәрде музыка дөньясына баруыңны? Минем ненәем. Кем сәбәпче булды? Минем ненәем һәм әтиәни. Өчен Казан консерваториясын сайладыгыз? Казан миңа күңелеңә якын. Мин 2017 елда Уфа сәнгать училищесы тамамладым. Вокал классы буенча тамамладым. Һәм дөрес сөйләргә кирәк иде. И әлбәттә Казан шәһәре мин сөйладым. Казан консерваториясы. Руслан, син әле менә яшь булуына карамастан, тормышыңда ниндидер җитди көтелмәгән очрашулар булгандыр. Менә бәлки шул уку дәврендә ниндидер көтелмәгән очрашу булгандыр, сөйләп бит әле. Бар минем бу педагог Ластовка Галина Трофимовна. Консерваторияда. Ул мине үзгәртте, ул мине көч бирде. Аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Тормышыңны үзгәртүдә ул этәргеч булды инде. Әҗәйеңне кайда үткәрдең? Уфада. Уфада үткәрдең. Казанны яратасың, Уфада үткәрдең. Манзара тамашачыларын бүген нинди җыр белән сөендерәчәксең? Акчарлаклы диңгез җыры, Зифа Панагаева көй һәм сүзләре язды. Аранжировкасы Алмаз Юнусов язды. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Башкортстанда туып үскән Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган җырчы егет һәм бүген ул Манзара тамашачыларына җыр бүләк итәчәк. Чын күңелдән тыңлыйбыз. Акчарлаклы диңгез яры, дулкыны ярга кага. Диңгезенең дә матурлыгы, акчарлакайы барга. Акчарлак канатларынан каурый төшә диңгезгә. Каурый хисләр коям күңелдә икебезгә. Каурый хисләр
Кәли диңгіз жилі Орлап шушы жилінің назын Түйіп қарысы еді Оқшарлықлы диңгіз яры бір шаулыда бір тыңа Бұ менім хислерім сиңа Ышанасың мы миңа Диңгіз шарлақсыз болмай Ақ шарлақ диңгізсіз Бір-бірімізсіз яши алмас болсақ еді ikimiz Диңгіз болым ақ шарлақ бол Көңілім толқынларымда Бақытлы етесім келе Мен сені қолдарымда Ақ шарлақ қанатларынан Қаурайды жәдіңізге Қаурый хислер қоям Көңілді ikimizге Қаурый хислер қоям Көңілді ikimizге Көңілді Матур истәлекләр, өмет хыяллар һәм иң беренче шатлык куанычлар мәктәп чоры белән тыгыз бәйләнгән. Син мәктәптә тәртипле идеңме? Беләсең килсә, үскәнем. Син мәктәпкә кергәндә без инде дип әйтте. Бездә шулай кызык туры килде. Тәртиплесе дә, тәртипсез дә бер кешеләр иде. Без шул вакытта шукланырга да һәм әйбәт укып, спорт ярышларында, олимпиадаларда җиңү яулап кайтырга да өлгерә идек. Шул чорда уңайсызлык китергән укытучылардан түбәнчелек белән гафу үтенәс килә һәм уңышлар теләп калабыз әлбәттә. Каләм тотып кулларга, хәрефләрне тизәргә, нәниләрне сөяргә һәм тагын бик күп әйберләргә өйрәтәләр мәктәптә. Кеше тормышында берничә четерекле мизгел кичерә. Алар вакыйгаларның гадәти тормышын үзгәртәләр. Шуларның берсе кешенең мәктәптә укый башлавы. Мәктәп, класс булар бала тормышына кискен яңалык кертәләр. Яңа кешеләр белән аралашу, яңа таләпләр, кагыйдәләр. Бала күбесенә әзер дә булмаска мөмкин. Укудан кала биредә үзеңне тәртипле тотарга да кирәк бит. Ай-ай-ай, аяз тәртипле балалар булай эшләми. Беренчедән, бу бик ямьсез күренә. Икенчедән, син сәламәтлегеңә зыян китергә мөмкинсең. Шуңа күрә бүтән булай эшләмә, тәртипсезләнеп йөрмә. Йөзенә кызылык китермәсен өчен Зәйнәп аны барлык кагыйдәләр белән дә алдан ук таныштырырга булды. Беренчедән, мәктәпкә дәрес башланырга 15-20 минут кала иртәрәк килергә кирәк. Киемнәрне алыштыргач сыйныфка кереп утырырга һәм беренче дәрескә әзерләнергә. Тәк аяз, тагын тәртип бозасымы? Мин сиңа күпме тапкыр әйткәнем бар. Телефонның эшләр өчен, төрле уйнар өчен түгел. Өйгә кайткач, рәхәтләнеп телефонда уйнарсың. Ә хәзер дә телефоныңны алып куй. Мәктәптә синең киемең дә, үзеңне тотышың да, укуың да гел 5-лек кенә булырга тиеш. Аңладыңмы? Әйе. Тәнәфестә шауып йөрмәскә, телефонда уйнамаска, классташларың белән бәхәсләшмәскә, аш-су бөлмәсенә керер алдыннан кулларыңны юарга кирәклеген, анда уйнамаска, котырмаска.
Аяз хәзер буларның барысын да яхшы белә. Аяз, өстәл артында үзеңне тыныч тотарга кирәк. Ипине кыйма, ашыкмыйча аша, сөйләшмә. Күлмәкнең җиңе дә ул салфетка түгел, аңладыңмы? Булай эшләргә ярамый. Аңладым. Тәртипле балалар укуда да яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу белгечләр фикере. Сез дә балагызның тәртипле булуын теләсәгез, Шаян ТВ тапшыруларын карагыз. Анда балаларыгыз да, үзегез дә күп сорауларга җавап табарсыз. Аяз исә мәктәпкә тәртипле бала булып барачак. Татар дискотекләренә йөргән кешеләр аны һич шиксез белә таный, чөнки ул трекларны алса дүнс диюгә ирексездән бии башлыйсың. Ул эшләгән музыка мәктәбенә йөрсәң, инде әлбәттә музыкага гашыйк булып, нинди дә булса төрне сайлап, музыка белән кызыксына башлыйсың. Бездә кунакта Мансур Музафаров исемендәге 18-нче музыка мәктәбе директоры Илзия Фатхуллина, ягъни кайчандыр булган диджей Лилу. Илзия, сәлам, хош килдең. Кайнар сәлам. Хәерле ирләр. Ничек хәлләр? Яхшы. Менә шул үткән эш белән инде бүгенгесенә күчеш шырын сырысы килә. Сагындырамы диджей Лилу, яки ул бүген дә исәнме әле? Исән әле ул, Аллага шөкер. Ул өстендә алып барасың диджейлыкны. Әзрәк анда да монда да. Ул нәрсәсе белән ярдәм итте хәзерге эшне алып барыр өчен? Музыка мәктәбендә директор булырга бәлки. Музыканың бер төре бит инде ул, шуңа күрә мин гомумән музыканы төрле яклап шулай кирип киттем музыкага, һәм ул минем белән бөтен янәшәдә бара. Музыкаль белем бармы? Бар, мин музыка клиятын битердем, консерватория, Казан консерваториясы. Афәрин, субханалла. Менә 18-нче Мансур Музафаров исемендәге музыка мәктәбенә килүчеләр нинди юнәлештә укый һәм белем алалар? Баян, фортепиано, вокал, нинди төрләре бар? Бөтенесе дә бар безнең мәктәбебездә. Безнең мәктәп әле шундый инклюзия юл буенча да атлый. Безнең сау-сәламәт балалар белән бергә мөмкинлекләре чикләнгән балалар да укый алар. Шулай менә иҗатта дус булып, бер-берсен шулай. Шулай да юнәлешләрен саныйк инде. Фортепианодыр инде иң киң таралган. Бөтен классик юнәлешләрдә бездә бар. Фортепиано, скрипка, баян, гитара, бөтенесе бар. Һәм инде менә бу ел без Алла бирсә, шушы милли инструментларда, Татар халкының борынгы инструментларында уйнарга өйрәтүче бүлек ачырга телибез. Нәрсәләр кертәсез инде ул бүлеккә? Ул бүлеккә кубызлар, курайлар, сырнайлар. Кыл кубыз, анда саз, деф, менә шундый. Деф нәрсә? Ансында белмибез. Деф ул менә бәреп уйный торган, шундый. Барабан шикеллерәк, деф киченәгрәк. Директорлар, укытучылар, алар һәр вакыт план белән яши. Горурланып әйтерлек нинди планнарыгыз бар? Горурланып әйтерлек планнар бик күп. Менә шул biz инде безнең балаларны Казан шәһәрендә беләләр. Без менә җәй безнең бик кызу үтте. Без Казанда булган бөтен шундый иҗади мероприятиеларда уйнадык. Җырлап, биеп, уйнап узды бу җәй дисәк тә була. Һәм инде менә шушы төрле мероприятиеларга номерлар әзерлибез, Алла бирсә. Һәм менә татар халкының шулай онытылып бара торган көйләрен, җырларын өйрәнеп, менә шушындый үзебезнең милли уен коралларыбызда ансамбльләр бәлки ясап, менә Казанның зур-зур сәхнәләренә чыгасы килә. Димәк, кызыксынучылар күп, шулай бит? Кызыксынучылар бик күп. Менә музыка мәктәбе бит күбрәк балаларны җәлеп итәдер, шулай бит? Күбрәк балалар белән эшлисез бит инде. Әле өстәвенә мөмкинлекләре чикле балалар белән дә эш алып барабыз дидегез. Ансы өчен аеруча рәхмәт. Менә нәрсә дисәк тә бит инде ул музыка мәктәбенә баланы әтиәни алып килә, шулай бит? Иң беренче чиратта әтиәни бу өлкәдә нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Чөнки башлап ташлаучылар күптер минемчә, юкмы? Андыйлар да бар, төрлесе була. Инде менә сез әйттегез, ата-аналар алып килә дип, кай вакытта балалар үзләре алып киләләр ата-аналарын. Ата-аналары менә каян гына килеп чыкты, безнең гаиләбездә музыкантлар да юк, менә алып килде, безне сезгә дип килүчеләр дә бар. Үзегезне кем алып килде музыка дөньясына? Мин үзем 2 ел буе әтиәниемне җылап, сорап, мин 5 яшьтә инде беләдерим, үземнең Алла бирсә музыкант буласымны, кичкенә генә үземнең фортепианда мин уйныйдырым төрле көйләр, әпипәләрне. Инде әтиәниемнең түземлеге беткәч, алып барганнардыр. Безнең музыка мәктәбе 6 километр. Аудан, шунда мин 8 ел буе йөрдем, 6 километр. Һәм менә мондый балалар хәзердә бик күп, аларның теләкләре бар, алар беләләр, кайда
барасын, нәрседе ойнасын, һәм безгә менә Һәм килә. нәрсә өчен йөрдең инде ул 6 километр ераклыкка? Менә уйнысым киләдер. Фортепиано, фортепиано. Димәк, син күллиятны да консерваторияны шул фортепиано буенча тәмамлаган. Теория бүлеге буенча, анда инде теория бүлегендә теория бит ул тагы да катлырак. Тагы да катлырак. Аны бит югары математика белән чагыштыралар, дөресме? Бик кызык. Бик кызык бүлек. Укытучылар зур сәхнәләрдә чыгыш ясыйлармы? Ясыйбыз. Безнең гомумән менә безнең шундый мәктәп бик иҗади, ул безнең теге умарта ни шикелле кайный. Безнең укытучылар берничә ансамбль бар, безнең укытучылардан торган. Ул инде менә безнең халык уен кораллары ансамбле, анда төрле уен коралында уйный. Һәм без бу укытучылар коллективы белән шәһәрдә төрле мероприятияларда чыгыш ясыйбыз. Әле безнең менә милли уен коралларында уйнаучы ансамбль гына түгел, шундый башка халык уен коралларында да без уйныйбыз. Безнең бар укулеле шундый ансамбль, ул инде менә гавай гитарасы кичкенә генә. Без анда менә бер ел шул укулелдә уйнарга өйрәндек. Аллага шөкер, менә ул ансамбль яшәп килә. Хәзер Димәк, ул ансамбльдә кунакка чакырасы була Алла бирсә? Безгә дә сезнең укытучыларны күрү бәхете булыр микән? Әлбәттә, менә без бүген үзебезнең укытучыбыз Насыров Ринат Рашид улы белән килдек. Ул безнең менә мультиинструменталист дисәк тә була инде. Димәк, бик күп уен коралларында ул кулына нинди инструментларга шунда уйный. Һәм менә инде безнең шушы яңа бүлекнең әйдәп баручы мөгаллимедән ул булачак Алла бирсә. Һәм нинди уен коралында нәрсә, нинди ки башкарачак? Бүген Ринат Рашитович думбрада уйнаячак. Һәм анда менә ой булбылымны ул үзе шулай үзе аранжировкалар ясап, менә шундый бер музыкаль композиция тәкъдим итәчәк сезгә. Илзия, рәхмәт яусын килгәнеңә, укучыларыңа уңышлар, укытучыларга сабырлык, тырышлык теләп калабыз. Хәзер сүзне инде хезмәттәшегез, укытучыгыз Ринат Насыровка тапшырырбыз. Манзара сәхнәсендә Ринат Насыров 18-нче Мансур Музафаров исемендәге музыка мәктәбе укытучысы. Афәрин, Субханалла, Ринат, бик зур рәхмәт. Шуннан да Аллага шөкер, безнең республикабыз талантларга бик бай. Тик тапшыру тамамлана, үзле үзәк, җырлата да, елата. Без бүгенгә манзара тапшыруын төгәлләп, сезнең белән сау булашабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Матур очрашулар ешрак булсын иде. Сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Ринат, рәхмәт.